Хайырлы иртә. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Казанда хәйриячеләр клубы барлыкка килде. Татарстанның меценатлар клубының беренче утырышы туган авылым үзәгендә узды. Меценатлар клубы Россия президенты Владимир Путин игълан иткән педагог һәм остаз елыксаларында эшчәнлеген үстерә. Хәйриячеләр берләшмәсе эчендә остазлык мәктәбе эшләячәк, уңышлы, тәҗрибәле эшкуарлар, яшь эшмәкәрләр өчен остаз ролен үтәячәк. Татарстан үзенең танылган хәйриячеләре Сөләйман Аитов, Иван Алафузов, Юнусов, Апанаев, Утәмешев династияләре белән данлыклы. Татарстан меценатлар клубы аларның традицияларын дәвам итүне һәм күбрәк эшмәкәрләрне җәлеп итүне максат итеп куя. Татарстанда кеше приюты хәйрия проекты инде 6 елдан бирле эшли. Шушы көннәрдә Питрәч һәм Лаишта мохтаҗларны кайнар ризык белән тәэмин итү өчен тагын 2 пункт ачыла. Безнең оешма айга бер тапкыр общий собраниелар булачак. Менә без бүген беренче заседаниедә җыелдык. Монда инде основной эшмәкәрләр, безнең бүген көндәмдә Нефис Групп, Ирбис дигән компаниялар, аннан соң зур кафелар, менә туган авылым безне поддерживает. Бу үзенең помещениесен алар безгә менә бу клубка безгә бушка бирәләр, шулай аларга рәхмәт. Бүген 14 апрель җомга көнендә Казанда беренче тапкыр 30-нчы автобус Рамазан ае уңаеннан бер көн бушлай йөриячәк. Казан халкы һәм башкала кунакларына мондый үзенчәлекле бүләкне Татарстан мөфтиятенең Закат хәйрия фонды ясый. Ул Рамазан изге гамәлләр ае марафоны кысаларында барлык пассажирларның йөрү чыгымнарын түләячәк. Рамазан маршруты буенча иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр эшләячәк. 30-нчы маршрут юкка гына сайлап алынмаган, аның пассажирлары арасында даими рәвештә фондка килеп йөрүче һәм оннан ярдәм алучы күпләгән мохтаҗлар бар. Бушлай автобусны танып алу өчен аның алдагы тәрәзәләрендә Рамазан мөбарәк булсын һәм социальный маршрут Закат дигән язулар бар. Ә салоны шарлар белән бизәлгән. Бу көннәрдә, ягъни 10 апрельдә күренекле нәфис сүз остасы, Россияны һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Айрат Арслановка 95 яшь тулды. Шул уңайдан Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе аның каберен зиярат кылуны һәм чәчәкләр салуны оештырды. Теманы Фәннур Хәсәнов дәвам итә. Һәр елда Бөек Тукайның бәйрәме таңы туса, Ағымдағы елның 10 апрелендә Айрат Арслановка 95 яшь тулган булыр иде. Ул Башкортстанның Бүздәк районы Ахун авылында туа. 1949 елда Татар дәүләт театр училищесының актерлык бүлеген, 1967 елда Анатолий Васильевич Луначарский исемендәге Мәскәү театр сәнгать институтының актерлык факультетын тәмамлый. Бер үк вакытта Татарстан радиосында диктор, Татар академия театрында артист булып эшли. Соңрак Казан телевидениесе студиясендә актер һәм диктор, Татарстан дәүләт филармониясендә эстрада артисты һәм режиссер буларак үзен танытты. Безнең буынга ул бик зур өлге булып тора бүгенге көндә, чөнки Айрат абый кебек телне камил белгән кеше бүген көннәрдә безнең арабызда бик юкта дип әйтергә мөмкин, чөнки нинди генә чара булмасын, нинди генә дәүләт чарасы булмасын, нинди генә юбилей чаралары, башка чаралар булмасын, Айрат абый анда әлбәттә алыштыргысыз безнең алпат артистыбыз булып торды. Айрат Арсланов тормышын, иҗатын, милләтебезнең мәдәниятен, шигъриятен, әдәбиятын пропагандалауга, телебезне саклап калу багышлаган шәхес. Аның бит үзенә генә хас, йомшак, шул хәтле колакны иркәли торган тавышы, Айрат абый шундый затлы, безнең ул йөз аклыгы иде эстрадабызның. Айрат абый әлбәттә шагыйрь түгел иде, ләкин гомер буе ул шигырь булып яшәде. Үзе шигырь иде. Ягъни бик күп әсәрләрне яттан белүе белән генә түгел, бәлки шигырьнең бөтен нечкәлекләрен үзәгенә үтеп кирип, тыңлаучыларның күңеленә сеңдерә алуы белән. Айрат Арсланов 2010 елның 23 апрелендә Казанда вафат булды. Искә алу чарасы Казанның Яңа Бистә татар зиратында оештырылды. Фәннур Хәсәнов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Иртәгә 15 апрельдә Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә республика күләм ифтар узачак. 11-нче тапкыр үтүче ифтар 11 мең кешене кабул итер дип көтелә. Алар арасында Татарстанның төрле почмакларыннан дин кардәшләр, шул исәптән мохтаҗлар һәм физик мөмкинлеге чикле кешеләр, төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр, илчеләр. Ифтар программасында Татарстанның халык артисты Буа Татар дәүләт театрының сәнгать җитәкчесе Раил Садриев башкаруында Дәрвиш моноспектакле да бар. Ифтар кунакларын каршы алу, җәмәгать белән намаз укуны оештыру, ризык таратуга ярдәм итү өчен 16 яшь һәм аннан өлкәнрәк 600 волонтер хезмәт күрсәтәчәк. Республика күләм ифтарга ризыклар әзерләү өчен 2 тонна сыер ите, 1,5 тонна дөге һәм яшелчәләр, ярты тонна печенье һәм конфет, 11 мең дәнә эшпешмә һәм бөккән, 800 килограмм кипкән җиләк-җимеш, 11 мең килограмм чәк-чәк сатып алынган. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Беренче минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген Уразаның 23-нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 47 минутта булачак. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-Сызыкча-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам итәбез. Анда 15 яше тулган һәркем катнаша ала. Бүген Рамазан фазиләтләренә багышланган вәгазен исламны кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе шәкерте Нәфис Хадиев сөйли. Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Барша галәмнәрне юктан бар кылган, безне үзенең нигъмәтләре белән нигъмәтләндереп торган Раббыбыз Аллаһы субханаһу ва таалагә хәмд сәнәләребез булсын. Безгә рәхмәт ителеп җибәрелгән, ак белән караны, яхшы белән яманны айрырга өйрәткән Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең төрләреннән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, Аллаһның киң рәхмәте белән айларның султаны булган Рамазан айларыбызның ахыры 10 көнендә килеп җитте. Бу көннәрдә күбрәк Кур'ан укып, изге гамәл кылып, Аллаһ субханаһу ва таалагә тәүбә кылырга ашыгыйк. Һәм Аллаһ субханаһу ва таала тәүбә кылучыларны яратканын белик. Аллаһ субханаһу ва таала Кур'ани Кәримнең күп җирендә үзенә тәүбә кылырга кушты. Allah subhanahu wa ta'ala aytdı: "Ya eyyuhellezina amanu tubu ilallah." Yani ey iman китерген бәндәләр, Аллаһка тәүбә кылыгыз диде. Һәм икенче бер аятта: "Ва тубу иlallah" һәм ихлас күңел белән тәүбә кылыгыз дип әйтте. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям да үзенең уммәтен Аллаһ субханаһу ва ta'alaga тәүбә кылырга чакырды. Peygamberimiz aytdı: "Ya eyyuhan nas tubu ilallah." Yani ey kişiler Allah'a tövbe kılınız dedi. Hem aytdı: "Fa inni atubu fil yawmi ilayhi 100 marra." Hem şınlıkta gününe min Allah'a 100 mertebe tövbe kılam dedi. Kim 100 mertebe tövbe kıldı? Kişilerin en yaxşısı bulgan, Allah'ın en yaratkan bendesi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gününe 100 mertebe tövbe kıldı. Biz günahlarga şumgan bendeler gününe nice mertebe tövbe kılabız. Ya Rabbim Allah benim günahlarımı gafu kıl deyip nice mertebe aytабыз. Biz özümüzün kullarımızı көтәреп, Ya Rabbim Allah mena selametlik, benim gaileme tınışlık, bereket bir deyip aytабыз. Валакин, Ya Rabbim Allah, benim günahlarımı yarlıqa deyip, özümüzün naşarlıqlarımızı unutабыз. Hem Adem balasına günah kılı sıfatı xas. Валакин, biz özümüzün günahlarımızı unutsaq da, bizning fərishtələrimiz, bizning aytgan sözümüzni, qılğan bir əməlimizni də unutmırlar. Alar hər qaysısını yazıb baralar. Hem Allah subhanahu wa ta'ala aytdı: وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُوا عَنْ كَثِيرٍ. Yani Allah'ın əmrlərini bozgan, onun şiklərini bozgan kişilər, Allah hasret kütsünlər dedi.
алар фитнә көтсеннәр диде. Ягъни безнең гынахларыбыз безнең ризыгыбызга, безнең бәрәкәтебезгә киртә булып тора. Һәм Адәм белән Хава радиллаһу анһу үзләренең гынахларыннан тәүбә иткәндә, "Я Раббым Аллаһ, безне гафу кыл" дип әйттеләр, һәм син безне гафу кылмасаң, без хәсрәттә булырбыз дип әйттеләр. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de ayette فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Yani Allah'ın şiklerin çıkkan, onun emirlerin bozgan kişiler, alар үзләренең üstüne бәлә каза яки фитнә көтсеннәр диде. Һәм мин әле күбесен гафу кылдым дип әйтте. Allah subhanahu wa ta'ala гафу кылмаса, безне шушы җир шарында җәзаласа, җир шарында бер кеше дә калмас иде. Бу Allah subhanahu wa ta'alaның рәхмәтлеген һәм рәхимлеген күрсәтеп тора. Allah subhanahu wa ta'ala шушы изге Рамазан айларында тоткан уразаларыбызны кабуллардан әйләсә иде. Биргән садакаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, кылган һәрбер яхшы гамәлләребезне кабуллардан әйләсә иде. Һәм шушы Рамазан айларыннан гынахсыз сабый бала кебек гынахсыз чыгарга насыйп әйләсә иде. Субханакаллахумма ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Бүген Рамазан айының 23-нче көне, Рамазанның ахыргы 10 төне безгә башына таҗ кигән Кадер төнен алып килә. Кем аларны уя үткәрә, Аллаһ аның кылган гынахларын кичерә. Бу кичнең башка кичәләрдән аермалы буларак үзенең махсус нуры бар. Барыгызга да әнә шул нурны күрергә насыйп булсын дигән теләктә сау буллашам. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.